Siz yoğunluklar çağrılışın qarayısız. Studiyada Alina Valiyeva, исәнмесез? Татарстан коронавирус белән авыручылар саны буенча рекорд куям. Чаллыда COVID-19 белән хәлләр ничек тора? Шүпчар көн сайын өйлә җыештыручысы гына юк. 62-01 А йортында яшәүчеләр чаң суга. Татарстан берничә көн рәттән коронавирус белән авыручылар саны буенча рекорд куям. Шуңа да карамастан шәһәрдә авыручылар күрсәткече республиканы белән чагыштырганда түбәнрәк. Өлкәннәрне һәм балаларны вакцинацияләү дәвам итә. Тулрак Лилия Гатина материалында. Пандемия башланганнан бирле Чаллыда яңа коронавирус инфекциясының лаборатория дәлилләнгән 6596 очрагы теркәлгән, 372 кеше табиб күзәтүе астында. Узган атна белән чагыштырганда COVID-19 белән авыручылар саны 3 тапкырга диярлек арткан дип билгеләп үттеләр мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә. Сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Александр Николаев сүзләренчә, шәһәр шифаханәләрендә ОРВИ белән авыручы пациентлар саны артуы күзәтелә. Шәһәрдә эпидемиология хәл киеренке кала. Также продолжается вакцинация против новой коронавирусной инфекции. Всего в город поступило 282 335 доз вакцин против новой коронавирусной инфекции. Первым компонентом провакцинировано 274 100 человек, вторым компонентом 216 037 человек. Вакцинация организована во всех взрослых поликлиниках города, а также в торговых центрах Полпар, Медострой и офисе Сбербанка. Узган атнада шәһәрдә яшүсмерләр өчен яңа Спутник М препараты кайтты. Татарстанда балаларны вакцинацияләү ирекле һәм бар тик әти-әниләрнең ризалыгы белән генә башкарылачак. Өлкән буын вәкилләрендә игътибарсыз калдырмыйлар. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев олы яшьтәге гражданнар белән вакцинация темасына аңлату эшләрен алып барырга кушты. Нужно доносить и доводить и до людей старшего поколения о том, что альтернативы точно нет. 274 тысячи человек из двух альтернатив выбрали, на мой взгляд, самую правильную. Вакцинировались и спокойно работают, и живут. Поэтому в данном случае дальше эту работу обязательно нужно проводить. Шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бәриев өлкән яшьтәге гражданнарга үз изоляцияләү режимын кайтаруны тәкъдим иткән иде. Әмма әлеге чикләү чараларын катгыйландыру планлаштырылмый. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктыруның 698 яңа очрагы чакланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 3 кеше чирне читтә йоктырып кайтканы, калганнары башка авырлар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 135 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 31 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 48 865 очрагы билгеле. Аларның 39 128 терелгән, 137-се узган тәүлектә. Шүпчар көн сайын өйлә җыештыручысы гына юк. Безнең редакцияга 62-01 А йортында яшәүчеләр шалтыратты. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, алар берничә тапкыр идарә итү компаниясына мөрәҗәгать итеп караган, ләкин нәтиҗәсез шүпне беркем дә җыештырмый. Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Көнкүреш калдыклары, иске аяк киемнәре, төзелеш материаллары. 62-нче комплекс территориясе әкренләп шүплеккә әйләнеп бара дип борчыла шәһәрдәшләр. Мондый күренеш инде октябрьдән үк күзәтелә. Беркем дә игътибар итми диялар. Это же смотрят дети. Я вот прямо на месте, в котором стою, я ставлю, в принципе, свою машину. Я за нее переживаю, потому что, могут поджечь. Шунысы аяныш, шүпчар арта барам. Шушы көннәрдә шәһәрдәшләр шүплеккә иске машина тәгәрмәчләренең өстәлүендә сизгән. Йортта урнаштырылган камералардан ачык күренә. Иртәнге сәгать 10 тирәсендә трансформатор подстанциясе янына микроавтобус килеп туктый. Китеп баргач, территориядә шиналар пәйда була. Может быть, они валялись вот здесь, вот возле этой электрощитовой, и сотрудники этой сетевой компании подъехали, может быть, их сюда и накидали, либо добавили. Непонятно по видео, потому что машина подъехала, похоже, как будто бы выгрузилась. Без Татпромтек идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Оешма җитәкчесе әйтүенчә, йорт янындагы шүпчар турында алар инде хәбәрдар. Тик территорияне җыештырырга тиеш түгел.
Территория эта к нам не относится непосредственно к жилому дому, она относится к набережно-челнинским электрическим сетям. Мы сейчас готовим письмо и с этим видео, значит, вот отправим письмо непосредственно собственнику этой территории. Боровецкий районы электр шелтерлері ұйышмасы башлығы Руслан Мөхәммәтшин трансформатор яны территориясы оларға қорауын раслады. Аның сүзләренчә тәгәрмәшләр подстанцияға тирәлеп торганнар, шуңа күрә эшчеләр аларны шүплеккә ташлаган. У меня в видении, значит, находится 1200 объектов ТП, РП, по городу. И моей задачей является надежное и бесперебойное снабжение электроэнергии населения, а не уборка мусора, что складируют жители возле этих объектов. Летом мы проводим уборку территории от бутылок, бумажек, покос прилегающей территории. Производим покраску стен от граффити. Но крупный мусор мы не можем убирать. Если кто-то хочет, чтобы мы занимались этим вопросом, пусть обращаются в письменном виде. Белгечләр территориядәге шүпчәрне карап кайтырга вәгъдә итте. 62:01 йорты яны кайчан чистартылыр, әлегә сорау ачык кала. Лилия Хабибжанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә быел 1100 ел тулачак. Аны рәсми рәвештә 922 елның 21 маенда кабул итәләр. Ул халыкны берләштерә, мәдәни, мәгариф һәм башка өлкәләрдә ныклап үсәргә этәргеч ясый. Юбилей уңайыннан Россиядә бик күп чаралар уздырылачак. Чаллыда планнар бихисап, күргәзмәләр, конференциялар оештырып планлаштырыла. Җәмгыятьне тотрыкландыруда ислам диненең роле дигән темага багышланган 7нче халыкара конференция безнең узачак. Музейда оештырырга торабыз. Татар халкында ислам дине дигән темага багышланган шушы борынгы Булгар бабаларыбыздан алып бүгенге көнгә кадәр ислам диненең үсеш чорын, бару чорын, саклану чорын бөтенсен дә күрсәтеп, шундый бер музей оештырырга ниятләп торабыз. Чаллыда яшәүчеләргә Камчатка балыгын тагын сатып алу мөмкинлеге бар. Еракын чыгышы байлыкларын Экспокама күргәзмәләре үзәгендә 6 февральгә кадәр алып була. Ассортиментта балыкларның сирәк төрләре, шулай ук диңгез деликатеслары һәм башка күп төрле әйберләр тәкъдим ителә. Сәүдә ноктасы әлегенә ачылуга карамастан, киштәләр янында инде зур чират. Камчатка краеның шул ук балыгы чалларны һәм шәһәрдәшебез кунакларын тагын сөендерә. Ассортиментта Сөләйман балыгы түренең иң шәбе чавычы, акбалык, нерка, тунец, омуль һәм башка күп төрле әйберләр. Больше всего понравилось чавычи. Рецепты делать это надо из дешевой рыбы, а это только наслаждаться. Понемножку, но вкусно. Семку брала, понравилось тоже, попробовала. И палтус брала копченый, тоже вкусная рыбка. Чавычу. Как приезжают, я всегда прихожу и хоть немножко, но беру. Вот, и мне очень нравится. Камчатка краеның шул ук балыгы ул үтемле бәяләрдән деликатесларны зур сайлап алу мөмкинлеге. Киштәләрдә горбуш һәм нерканың кызыл уылдыгын да күрергә була. Икру. Попробовали, очень вкусно. Приобретайте. Үзеңне һәм якыннарыңны балык һәм уылдыктан матур тәмле һәм файдалы ризыклар белән Экспокама күргәзмәләре үзәгендә 6 февральгә кадәр сөендергә мөмкин. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Игорь Маменко. 12 февраля. Концертный зал имени Сары Садыковой. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.